Bismillahirrahmanirrahim. Мехрбан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән ихтибарыгызга бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының Бөек ислам тәгълиматына багышланган дини-иҗтимагый программасының бүлегендәге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассаламу алейкум, газиз милләт. Нак әһли ислам галимнәребез әйткәнчә, бер милләтне бер көнгә туплыйсың килсә, аны ашка, сыйга чакыр. Милләтне бер елга туплыйсың килсә, гаскәр тот. Инде милләтне мәңгелеккә туплыйсың килсә, аның мәдәниятен, мәгарифен, гыйлем тәгълиматын үстер дип насихат итәләр. Хөрмәтле тамашачылар, бүген сезнең игътибарыгызга күптән түгел үткәрелгән Уфа башкалабызда татар гимназиясында туган телебезгә багышланган чараларның берсен тәкъдим итәбез. Бу чара Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының димләве буенча үткәрелде. Күп хадис шәрифләрнең мәгълүматларына караганда, гыйлем бөек нигъмәт, бәхет, сәгадәт ачкычлары сыйфатында бәян ителә. Хәзер игътибарыгызга Уфа башкалабыз татар гимназиясында үткәрелгән укытучыларның туган тел, гыйлем, мәгърифәт мәсьәләләренә кагылган утырышыннан репортаж тәкъдим итәбез. Sizde kadarla kunakны, zurvay başın kunuldan, ipi tozdan avı sütür, haydi uzakız turdan. Biz yoktu yüz bilen, kunak koşuna çıktık. Sizge zor ihtiram bilen, temlenimler tuttuk. Rahim ederiz. Уфа башкалабыз 84-нче татар гимназиясының директоры Равил Идрисов җәнаплары гимназияның бүгенге халаты, аның мәсьәләләре һәм киләчәккә куйган максатлары хакында әнә шулай фикер гәүдәләндерде. Biz үзебезнең гимназиягә Уфа шәһәрендә булган бөтен татар теле укытучыларын җыйдык һәм аларга үзебезнең алдынгы укытучыларыбыз үзләренең методик алымнарын күрсәтеп, дәресләр күрсәтәләр һәм мастер-класслар белән чыгыш ясыйлар. Һәм инде бу безнең шушы чыгышлар белән татар телендә укытуда булган мәсьәләләрне тикшерәбез. Һәм инде киләчәктә үлем бу безнең үткәрелгән чара барлык татар теле укытучыларына бик файдалы булыр дип. Һәм алар инде безнең ничек итеп укучыларыбыз үзләрен туган телләрен беләләр, ничек итеп алар аңлашалар, шуларны күрсәтергә тырыштык. Безнең инде 84 татар гимназиясының традиция буенча класстан тыш чаралар бик югары кимәлгә куелган. Бездә 10 елдан артык театраль студиябыз эшли. Анда укучыларыбыз үзләренең телләрен шомарталар һәм бик яхшы сәнгатьтә яхшы уңышларга ирештеләр һәм ирешәләр дип өметтә калабыз. Бик яхшы 6 елдан артык бию ансамбле, 8 парлы бию урыс, башкорт, татар биюләрен куйдылар һәм куябыз да. Бүген аларны без үзебезнең килгән кунакларга күрсәтәчәкбез. Һәм фольклор ансамблебез бар. Булар барсы да безнең төп мәсьәлә, төп бурычыбыз, бүгенге семинарның бурычы да шул дип әйтергә инде. Үзебезнең татар халкының туган телен саклап калу, аның тарихын һәм мәдәниятен белү, өйрәнү. Без ничек тә үзебезнең мәктәпләребездә ата-аналарга җиткереп, аларның белән берлектә туган телне, татар телен сайлап
татар классларын булдырып, шунда татар телен, туган телебезне укытсак, зур бик яхшы булыр. Шундай тилекләр кала. Һәм инде мин иманым камил, безнең халкыбыз Башкортстанда яшәгән татар халкы үзенең туган телен саклап калу өчен барсын да эшләячәк. Һәм моны без инде шанам, безнең балаларыбыз киләчәктә оныкларыбызда күрәчәкбез. Бүгенге көндә безнең 84-нче татар гимназиясендә 1396 бала укый. Без инде монда 51 класс сыйныф бездә. Аларның яртысыннан күбесе татар телен туган тел буларак өйрәнәләр. Елдан-ел безнең татар телен укырга теләүче класслар арта. Үткән елны безнең 189 бала килгән иде. Шуларның 6 класс оештырдык, 6 сыйныф оештырдык. Шуның 3-се безнең инде өйрәнәләр 3 класс, 3 сыйныф өйрәнә татар телен туган тел буларак. Һәм инде соңгы елларда әйтәсем килә, безнең гимназия килүчеләрнең саны арта. Biz инде үзебезнең микрорайонда булган балаларны да кабул итәбез. Шуның өчен бездә урыс телен туган тел буларак өйрәнә торган классларны да оештырабыз. Һәм инде күрәбез, безгә башка микрорайонда килгән ата-аналарның теләп килүләре безнең өчен шатлыклы. Ләкин инде хокукый яктан аны безгә законлаштыру кирәктер дип уйлыйм. Чөнки безнең өстән тикшерүчеләр бик күп инде. Һәм инде монда канунны бозуга без бара алмыйбыз. Шуның өчен кайсыр тәңгәлдә туры килә инде ата-аналарга шит микрорайоннардан теләкләрен инкар итәргә туры килә. Но инде без шанам, быел да без шундук балалар безгә теләп килерләр дип, һәм үзебезнең планлаштырганча 3 татар классын оештырабыз дигән өметтә калам. Безнең гимназиянең традицияләрен әгәр дәвам итсәк, мен инде шуны әйтәсем килә, без шатланып, ата-аналар үзләренең туган телен өйрәтергә дип балаларын китерәләр икән, без шатланып кабул итәбез. Әмма ләкин татар халкының бик яхшы макале бар, кәкре агачның шәүләсе туры булмас дигән. Но шул вакытта туры килә, кайбер ата-аналар киләләр дә минем баламны урыс теле өйрәнә торган класска бирегез әле дип әйтә. Менә бусы безнең өчен инде күңелне кыра торган мәсьәләләрнең берсе дип әйтергә кирәк. Но инде мин милли гимназияның җитәкчесе буларак әйтәсем килә, без әгәр үзебезнең милли кадрларны әзерләсебез килә икән, без төп бурычыбыз булырга тиеш. Төп фәннәрне яхшы билим биргәндә генә безгә милли гимназияларга, ул татар гимназиясе, башкорт гимназиясе, башка гимназиялар булсын, милли гимназиялар киләчәкләр. Шул вакытта гына әгәр без төп фәннәрне нигезле итеп бирсәк, алар безнең шул ук фәннәрне өйрәнәчәкләр һәм безнең туган телне өйрәнәчәкләр. Мен инде үземнең принцип безнең гимназиядә шулай итеп куелган. Без инде шуны алгысызлыклап куябыз. Шуның өчен безгә бүген Сипайлов бистәсендә бик күпләр теләп киләләр. Чөнки без төп фәннәрне дә бик югары кимәлдә бирәбез. Шуның өчен инде мен әйтәсем килә, безгә ата-аналар белән эшне, картиниләр белән эшне алып бара кирәк. Чөнки алар үзләренең улларын, балаларын, оныкларын үзләренең туган телендә өйрәтергә тиешләр. Шуның өчен алар үзләренең инде гаризаларын язганда туган телендә өйрәнүләрен исбат итәргә тиешләр һәм язып бирергә тиешләр. Шул вакытта гына безнең милли гимназияларның, милли мәктәпләрнең киләчәге бар. Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының җитәкчесе, дәүләт корылтайы депутаты Рима Амир кызы Утяшева туган тел хакында һәм гимназияларда укыту эшләренең актуаль булуы хакында бәян итте. Һәм үзенең фикерен туган телне белү, туган телне өйрәнү безләргә эшәр су, ашар ризык, сулар, һава кебек кирәк булганын бәян итте. Бу семинарны без башлап җибәрдек 18-нче елда. Аның нигезе дигәндәй, сез беләсез, Россия президенты Владимир Путин ана телләр турында әйтте. Ана теле ул иң горур тел. Һәм ана телен кирәк өйрәнергә. Ләкин ана телен өйрәнү
өйрәнү өчен кирәк, шундый шартлар да булырга тиеш, условия да, телгә, кешенең теләге, мәҗбүри ана телен өйрәтеп булмый. Шит милләткә безнең тел бәлки бик кирәк тә түгелдер. Ләкин әгәр дә без кызыксындырабыз икән үзебезнең телебез белән шит милләт халыкларын, бу бездән тора инде. Менә бүген без үткәрәбез 3нче тапкыр шундый зур семинар. 2 тапкыр үткәрдек автономия белән Акмулла исемендәге университетта. Бүген татар гимназиясында Уфаның администрация управление образования дип инде һәм Уфаның руководителе Ульфат Мустафинның карары буенча Уфаның шәһәренең татар теле һәм әдәбият укытучылары монда татар гимназиясына бүген җыелдылар. Мастер-класс бирәләр балаларга, ничек телне укырга, ничек җиңел өйрәнергә, ничек кызыксындырырга әтиәниләрне, балаларны. Чөнки бит менә кайберләр әйтә, татар теле белән башка теле укып, без кая барабыз инде? Менә мин аңламыйм. Кая барасыз? Бит әни, әти, туган тел. Кая барга кирәкми, акыллы буласың. Зиһенең әйбәт була. Шуның өчен менә туган тел безгә ни өчен кирәк? Үзебезнең телебез, үзебезнең мәдәниятне, гөреф-гадәтләрне, халкы бит үзебезне халык итеп хис итәргә. Икенче яктан бармы проблемалар? Проблемасы булмый инде, чөнки татар теле укыту өчен кирәк, уку, китаплар, дәреслекләр. Менә без быел уйлыйбыз инде Башкорт дәүләт Акмулла исемендәге университетның татар кафедрасына чыгаралар уку дәреслекләре, һәм без аларны менә бирдек грантка да татар телен өйрәнү буенча. Чөнки без күп китапларны ала идек Казаннан да. Казан җибәрә. Ләкин безгә кирәк татар теле китапларын, дәреслекләрне Уфада да чыгарга тиеш. Ул турыда бер программа, ул булачак. Икенче яктан килгәндә, безнең автономия бит тел белән түгел, гөреф-гадәтләр һәм мәдәният буенча да бик зур эшләр үткәрә. Мин ышанам, телне өйрәнеп була гаиләдә сөйләсәң. Гаиләдә тел татар теле сөйләмиләр икән, ул аны өйрәнеп булмый. Менә без бит инде чит ил телләрен бик инде өйрәнәбез, укыйбыз. 5нче класстан 11нче класска хәтле, аннан институтларда, университетта без барыбыз да шул чит илдә бик беләбезме? Шуның өчен иң беренче әтиәнидә балаларын кызыксындырырга тиеш. Безнең иң мөһиме безнең тел Тукай теле. Апрельдә без үткәрәбез үзебезнең бик матур чара Тукай моңнары. Күп елдан бирле килә инде. Монда зур рәхмәтләр әйтәм укытучыларга. Һәр районнан укытучыларга, укучыларга, Башкорт дәүләт университеты Акмулла исемендәге кафедра татар кафедрасына алар җыелып менә шулай балаларны җыялар һәм матур иттереп Тукайның шигырьләрен күп телләрдә сөйлиләр. Татарча, башкортча, русча, мари, мордва, удмурт, чуаш, менә безнең Россия телләре дибез. Аннан түгел англича да, итальянский да, казакча да, ансы да бик әйбәт. Менә теге бер елны бит армянча сөйләп матур иттереп барыбызны елатып дигәндәй, шундый матур итеп Тукайның шигырен сөйләде, беренче урын алды укучы. Тел өйрәнү өчен кирәкми, теге минем нәни әйтә, политика корырга кирәкми. Тел өйрәнү өчен телең булсын, теләгең булсын, һәм сөйләш. И туган тел, и матур тел. Әткәм, әнкәмнең теле. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер сезнең игътибарыгызга Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге әзерләгән Татарстан Республикасының 100 еллыгына багышланган һәм аның мөхтәбәр шәхесләре хакындагы роликны тәкъдим итәбез. Без кабызган утлар сүнмәс алар хәтәр җилләрдә. Без кабызган утлар якты янар хезмәт илендә. Без киш алмаган юк кара урман, без җиңалмаган дошман тумаган. Безнең байраклар котлыйлар алар, хезмәт
Hürmet bayramın iş üstünde gürlep üsemiz Asırlarını yılda ütemiz Şınık bankatı kırıştay biz üsemiz Tıkıp şulay üsemiz, üsemiz, üsemiz Biz kabızgan utlar sünme salar kader jillerdeyim Biz kabızgan utlar yaktı yanar hizmet ilinde Bizning bakşalar, şeşek atalar il kürkeşin Bizning tilekler utta yanalar zur emelişin İş üstünde gürlep üsemiz Basırlarını yılda ütemiz Şınık batmadı kırıştay biz üsemiz Tıkıp şulay üsemiz Газиз халқым менің, алух ватаныбыз Русияның, Идел Уралның мағнави мәркәзендә булган Татарстан Республикасының 100 еллыгы уңайыннан, төрле төбәкләрдән, төрле өлкәләрдән котлау, тәбрик сүзләре яңгырый. Бу җәһәттән игътибарыгызга Сахиб Җамал Башкортстан татар ханымнарының сәламнарын тәкъдим итәбез. Seni tökürgen şokta Hazır yana yüreğim Uylasam seni fotta Yukarıp gelegen bu Yoklarga gidesin sen Ona mine yüzünde Bahtsız itesin bir Yukarıp gelegen bu Yoklarga gidesin sen Ona mine yüzünde Bahtsız itesin bir Ona bilsen o aralarına Nişit güzelim iken O yaralı gazabına Nişit güzelim iken Yukarıp geleceğim Yoklarga gidesin sen Ona minne yüzünde Bahtsız itesin bir Yukarıp geleceğim Yoklarga gidesin sen Ona minne yüzünde Bahtsız itesin bir Yoklarga gidesin bir Elhamdülillah mına очрашу buldu. Bu очрашу bizning matur yırlar sizge бүләк иттеләр. Башкортстаннан Сахиб Җамал оешмасыннан. Мына әле йырчыбыз безнең рәссамы Римма ханым куллары алтынаны. Күрәсез бит тирә-якта безнең бизелгән, шигелгән әйберләр барында үз куллары белән эшләгән. Һәм баянда безнең Динә Хәмзә кызы менә бик матур итеп уйный. Безнең һәрбер очрашуда алар безнең оешмага шундый матур ям өстиләр. Менә шул сезне котлау белән сезнең матур бәйрәмегез 100 еллык Казаннар исәнмесез. Һәм безнең дә бит былтыр 100 еллык Башкортстанныкы булды. Нинди туганлык. Без бик тә горурланабыз, сезнең белән яратабыз. Күрәсезме, бу изге аябызда нинди каршылыклар килсә дә, без тыныч кына ятмыйбыз, карантинда йырлашабыз, наша ерактан булса да очрашабыз, һәм дә ки шигәбез, бер-беребезгә калфаклар сигеп бүләк итәбез. Менә мин үзем эшләгән калфаклар, менә шул калфакларны бүләк иттем. Менә аларны да сезгә үз кулларым белән чиккән калфакларым. Яз ниндер бер сикәлдәләр белән килде. Яшел бәпкә, яшел үлән, табигатьтә бәпкә үзе, су буенда козлар карый, ай алкалы татар кызы. Шулай дип язган идем. Мин горурланам икенче яклап. Мин Казанга барсам да үз телемдә сөйләшүем белән авыл кызым белә, авыл кызы булганга мин горурланам. Әлхәмдүлилләh, ата-бабаларның калган йолаларын
Мына безнең кызлар да саклап калган йырларыбызны да һәм шигү һәрбер йолаларына ураза аенда уразада тотабыз. Әлхәмдүлиллә, кабул гына булсын теләкләребез. Сезнең барыгызны да бәйрәм белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык теләгән теләкләрегез кабул булсын. Бәйрәм белән сезне барыплар котлар идек. Менә күрәсез без. Шушы вакытта инде кабул булсын безнең теләкләр. 100 еллык бәйрәмегез белән котлыйбыз. Әнә шулай, өмет белән яшик. Кемнең өмете бар, аның киләчәге бар. Киләчәге булганнарның хыяллары да була. Сандугач оясында сайрый диләр. Үз илебездә, үз җиребездә, үз өебездә. Мәгънәви һавабыз туган телебездә булсын дип дугалар кылмактабыз. Бүгенге программабыз шуның белән тамам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик якында очрашканга кадәр.